Жаңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Қолабызда ватанны саклаучылар көне уңайынан бәйрәм чаралары уза. Әлмәтнең спорт сәламәтләндерү группалары арасында йөзү буенча ярышалар. Азнакайда сәламәт яшәү рәвешен кайгырталар. Нефтче мәдәният сарайында ватанны саклаучылар көне уңайынан барлык Әлмәт иратларына багышланган тантаналы чара узды. Бәйрәм сәнгать осталарының патриотик һәм лирик җырлары белән үрелеп барды. Залда төрле буын һәм төрле яшьтәге ватан сакчылары җыелган иде. Хәрби хәрәкәтләрдә катнашучылар, хезмәт ветераннары, гамәлдәге офицерлар, предприятие җитәкчеләре, кадетлар. Беренче булып ир-егетләрне район башлыгы Тимур Нагуманов котлады. Наша святая обязанность сегодня хранить память, историю о всех поколениях победителей и, конечно же, формировать у наших будущего поколения вот это понимание правильное того, что насколько они для нас дороги, насколько это ценно. Ветераннар, бөек ватан сугышында катнашучылар, интернациональ бурычын үтәгән сугышчылар, армиядә хезмәт итүчеләр, туган җиребез данын яклаучылар, бүген дә кораллы кешеләр сафында хезмәт итүчеләр адресына күп кенә җылы сүзләр ирештерелде. Мы чествуем тех ветеранов Великой Отечественной войны, которые сломали хребет фашистской Германии. Мы чествуем тех афганцев, которые честью и достоинством выполнили свой интернациональный долг. Мы отмечаем сегодня воинов, которые воевали на Северном Кавказе, отстояли независимость и целостность России. Мы сегодня отмечаем, чествуем офицеров запаса, ветеранов военной службы, которые посвятили делу защиты Родины свою жизнь. Хезмәт юлын узган кешеләр сүзләренчә, бу яхшы тәрбия мәктәбе ул тормыш кыйммәтләрен яңадан барлап чыгарга мәҗбүр итә. Ирак көнчыгышта чик буе гаскәрләрендә хезмәт иткән Радик Гәрәев ярты ел хезмәт итеп яралана. Өенә ул 2,5 елдан соң гына әйләнеп кайта. Бүген ул тигез гаиләле тормышта 4 оныклы бабай. Обязательно нужно проходить службу. Что она дает? Вдали от мамы, понимаешь, как родители близки, всех друзей, знакомых, боевых друзей. Поздравляю с наступающим 23 февраля. Колабызның яшьләр үзәгендә исә студентлар булачак ватанны саклаучылар өчен танып белү, күңел ачу квиз уены узды. Анда теориядә һәм практикада белемнәрен тикшерделәр, автомат сүтеп җыюдагы осталыкларын күрсәттеләр. Уен 5 раундтан тора. Беренчесе армия хезмәте белән бәйле викторина. Моннан тыш илебезнең яңа техник коралланышына кагылышлы бүлек. Нас позвали на этот квиз. Мы хотим с командой получить колоссальные эмоции. Также опыт, который не достает нам, так скажем. Чему-то научиться. Үшенче раунд ватаныбыз тарихындагы танылган иратлар һәм шәхесләр белән бәйле сораулардан торды. Алга таба артык җавап вариантын сайларга кирәк иде. Задания в меру понятные и некоторые даже слегка простые. Мероприятие, естественно, нацелено на то, чтобы развить во всех нас чувство патриотизма и, конечно, всякие способности к разборке и сборке разных вещей. Йомгаклау раунды гамәли булды. Егетләр автомат сүтеп җыйды. Человек у нас сегодня пришло 10 команд с каждого учебного заведения, по 6 ребят в команде. Итого 60 человек сегодня приняли у нас активное участие в нашей сегодняшней игре. Лина Хасаншин, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ватанны саклаучылар көненә багышланган чаралар арасында Юн армия бөтен Россия балалар яшүсмерләр хәрби патриотик иҗтимагый хәрәкәтенең ярышлары да. Әлмәт районы мәктәпләре командалары пневматик мылтыктан ату осталыгына көч сынашты. Узган елда ватанны саклаучылар көненә багышланган пневматик винтовкадан ату ярышлары 16-нчы мәктәптә узган иде. Быел күрешү урыны 4-нче мәктәп. Барлык катнашучыларда Әлмәт районы Юн армия сафларында торучы мәктәп укучылары. Әлеге Юн армия хәрәкәте ватанпәрвәрлек хисен тәрбияли. Бөек ватан сугышы темасына уздырылучы тарихи дәресләре, батырлык дәресләре төрле ярышлар максатка ирешүдә ярдәм итә. Занимаемся спортивной подготовкой, общеразвивающей подготовкой, чтобы они могли постоять за себя.
сборка, разборка автоматов, все, что касается военного дела, чтобы они знали, умели и могли, если необходимо, в дальнейшем будущем это применить. Это идет подготовка к армии. Егетләр сүзләренчә, юн армия бөтен Россия балалар яшүсмерләр хәрби патриотик иҗтимагый хәрәкәте өчен армиягә әзерли һәм алган күнекмәләр киләчәктә файда бирер. Парадтан соң чиратлап берәүләр эзләү отряды белән танышты, патриотик рухтагы видеороликлар карады, ә икенчеләр тирга юнәлде. Юнармеец Сорокин к стрельбе готов. Внимание, 5 зачетных выстрелов, нижняя мишень, огонь. Ярышка Әлмәт районы юн армия хәрәкәтендә катнашучы 20 мәктәп командасы җыелды. Шәһәр мәктәпләреннән тыш районыбыз авылларында белем алучы укучылар да атудагы осталыкларын күрсәтте. Такие мероприятия нужны для того, чтобы больше развить меткость. Мы очень поздравляю с 23 февраля. Удачи всем учащимся и здесь, и соревнующимся, которые здесь соревнуются. Им удачи, и себе тоже хочу пожелать удачи. И хочу защитить честь своей школы. Һәр катнашучы 8 тапкыр атып карый алды. 3-сі сынап карау, ә 5-е инде зачетка баручы мылтыктан ату. Җиңүче шәхси беренчелектә дә гомуми зачетта командалап та билгеләнде. Места определяются как в личном зачете среди девочек и мальчиков отдельно, так и в командном зачете. В командном зачете у нас будет разыгрываться кубок центра «Форпост» и небольшие медали и дипломы. А в личном зачете будут ценные призы и дипломы. Мондый чаралар тәҗрибә бирә, белемнәрне арттыра һәм горурлык хисен уята. Лина Хәсәншин, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Калабызның 25-нче мәктәбендә йөзү буенча ярышлар узды. Әлмәтнең спорт сәламәтләндерү группалары арасында узган ачык беренчелек 100-гә якын катнашучыны җыйды. Ул сәламәт яшәү рәвешен популярлаштыра, спорт йөзүен үстерә һәм иң җитез йөзүчеләрне ачыклану максат итә. Йөзә белү балалар өчен иң мөһим күнекмәләрнең берсе. Бер үк вакытта арканы сәламәтлекне ныгыта, яңа дуслар табарга мөмкинлек бирә. Сәламәтлек өчен генә түгел, инде спорт йөзү белән шөгыльләнгән чиракта үрләр яуларга һәм үзеңнең нәтиҗәләрең белән горурланырга да була. У меня сегодня плывет сын. Мы плаванием занимаемся уже 6 лет. До 6 лет он занимается. Занимал неоднократно призовые места. Сегодня мы плывем от дельфина. У нас очень хороший тренер Ильдар Фаритович. Плавание развивает спину, руки, ноги. Сегодня надо было проплыть 50 метров. Мы с этим справились. Әтиәниләр һәм тренерлар фикеренчә, баланың сәламәт яшәү рәвешен алып баруын теләсәң, спортка бирергә кирәк. Суда йөзүне уен итеп күрүче сабыйлар йөзүгә гашыйк була һәм еллар узу белән сәламәт, көчле була. В этом году мы первый раз проводим городские соревнования среди спортивно-оздоровительных групп. Мы очень рады, что к нам в гости приехал город Нурлат. Оештыручылар ярышлар гадәткә керер һәм ел сайын узар дип ышана. 23 февраль ватанны саклаучылар көненә багышланган йөзү осталыгында сынашу әти-әниләргә дә, балаларга да шады. Һәркем күтәренке кәеф белән, иң җитезләр бүләкләр белән кайтып китте. Азнакай мәктәпләрендә сәламәт яшәү рәвеше буенча мастер-класслар уза. Шундый гадәти булмаган дәрес шәһәрнең 2нче гомуми белем бирү мәктәбендә укучылар эчендә үткәрелде. Анда районның танылган спортчысы Маннав Хуҗатов укытучы булды. Сәламәтлек дәресен безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Һәр иртәне диярлек Маннав Хуҗатов спорт залында үткәрә. Ул хәтта туган көнендә дә искәрмә ясамый. Танылган спортчыга 84 яшь. Маннав Хуҗатов балачактан очучы булырга хыялланган, ләкин тормыш җилләре аны башка юнәлештән алып китә. Шулай да үзеңне формада тоту гадәте гомер буена саклана. Мин 9нчы сыйныфтан ныклап чаңгы спорты белән шөгыльләнә башладым. 7нче сыйныфта укыганда инде мин 10нчы класс укучыларын артта калдыра идем. Пенсиягә чыккач та ул өйдә утырмый. Күп еллар тренер һәм физкультура укытучысы булып эшли. Маннав Хуҗатов әле дә мәктәп укучылары өчен дәресләр үткәрә. Турникта артык кыенлыкларсыз 20 тапкыр тартыла. Мондый күрсәткечне кабатлау һәркемгә дә бирелми. Я в шоке от дедушки, то что в таком возрасте он так хорошо занимается. Дедушка в таком возрасте подтягивается столько раз.
Тренерның төп сере үзеңә ошаганны табу һәм аны регуляр рәвештә эшләү. Көн сайын диярлек ул кышын чаңгыда, җәен чаңгы роликларында йөри. Как встал утром? Иртән йокыдан торуга кул-аякларны хәрәкәтләндерә башлыйм. Организмны шуңа күнектерергә кирәк. Шул вакытта ул йоклаганда да эшли. Һәр кемдә үз-үзен сакларга тиеш. Сам себя должен защищать. Спортка һәм сәламәт яшәү рәвешенә мәхәббәтне Мәннәф Хуҗатов үзенең улларында да тәрбияли. Аның шәхси спорт казанышларын санап бетерерлек түгел. Ул спортның төрле төрләрендә күп тапкырлар дөнья, Россия һәм республика чемпионы. Төп девизы бер кайчанда туктамаска. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шулар иде, ялларығыз көңілі өтсін. Хамилә Сәнгалиева һәм монтаж операторы Алия Бейрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.